Жей айларын ял күннәре белән чагыштырырга мөмкин. Июнь җомга, июль шимбә, август якшәмбе. Нәкъ менә шул ял көннәре кебек көтеп алынган җәй бик тиз уза. Димәк, бүген синең фикерең буенча якшәмбе. Бик тиздән ял көне, ягъни август айында тәмамланачак. Әгәр дә сез җәйге ялларда булмагансыз икән, чит илләр, диңгезләр, комлыклар, тарихи урыннар сезнең хыялда гына калган булса да, бер дә борчылмагыз. Буларны бик җиңел төзәтергә мөмкин. Без триллияләр нәкъ менә шундый фикердә. Тапшыру дәвамында сезне дә моңа ышандырырбыз. Чөнки без 1000 еллык бик гүзәл шәһәрдә яшибез. Шул республикабызда да әллә ни күп акча түкми, экскурсияләргә йөреп, рәхәтләнеп ял итәрлек урыннар җитәрлек. Әнә шулар хакында без сезнең белән сөйләшербез дә. Сәлам дуслар, эфирда Топ клип. Ләкин әлеге мавыктыргыч темага кереп киткәнче, без бүгенге сәяхәттә кайсы җырчының катнаша алмавын ачыклыйк. Сезнең тавышлар җитмәү сәбәпле ул бүген хит-парадтан китәргә мәҗбүр. Топ клип кысаларында без әлеге клипны соңгы тапкыр карыйбыз. Балкыттың син бардың яңа, милләтемнең данан исеме, газиз җирем, минем башкалам, аерылып тора башкалардан, аерыла башка алалардан, ойлы да син, нурлы да син, моңлы да син, эй Казан, моңлы да син, эй Казан. Җәй яңалыкларга бай. Безнең хит-парадта искәрмә түгел. Яңа дулкын, яңа сулыш булып эфирга өр-яңа катнашучы кирәк килә. Allah'a şükür. Ağırlıklar sındırmadı, bulabildin düzün. Sen layıklı karşılıysan ömrünün közün. Süyüklüm dip de şuşun var, eniyem dip eytuşun var. Neney diyem, üzülüp sağınıp, kilüğünü kütüşün var. Бәхеткә сәң түптү gerek, күзләргенә тимәсен. Кайгы хәсрәтенең җилләре бәгыреңне тилмәсен. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй диеп, üzülüp sağınıp, килүеңне көтүшең бар. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй диеп, üzülüp sağınıp, килүеңне көтүшең бар. Исән сау һәм сәламәт бул, рәхәттә генә яшә. Рәхмәтләрем чиксез диеп, йөрәк сиңа өндәшә. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй диеп, üzülüp sağınып, килүеңне көтүшең бар. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй
Безнең катнашучыбыз Фирүзәгә әйтелүе башны тансык түгел. Ник икәнен үзегез дә беләсездер. Франция һәрчак кызның үзе белән. Менә дигән псевдоним уйлап табасың да илһамланып иҗат итәсең. Каршы алыгыз. Күзләребез күзләрдә җыры белән Фирүзә Париж. Мин бәхетле синең янда, бәхет бит ул тик бергә, шатлык куанышлар белән яшик җаным гомергә, яшик җаным гомергә. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Синең якты карашыңда күңелемне күтәрә, бергә җиңел, бергә рәхәт сынауларны үтәргә, сынауларны үтәргә. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Миңа бит ул син кирәк, сиңа бит ул мин кирәк. Яшик гөрләп бер-береңә һәр вакыт булып терәк, һәр вакыт булып терәк. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Шибәр җырчы кыз Ильвина тарихи шәһәрдә яшәүе белән горурлануын җиткерде. Аны әлеге тарих белән бәйле вакыйгалар, геройлар кызыктыра. Үзе генә горурланып калмый, бәләкәй кызчыгы Раянага да туган ягына мәхәббәтне сеңдерергә тырыша. Муса Җәлил, Габдулла Тукай, Шаляпин һәм башка һәйкәлләр һәм аның геройлары турында Раяна сезгә әнисеннән дә күбрәк сөйли ала. Күңел өчен генә булсын әйдә, алда мине юри сөям диген, жаннарымда давыл басылсын да,
Кояш нуры күмсен күңел күге Алда мине әйдә, алда мине Алда мине киләсе ясә Алда мине килә, алданасы Син кабызган утта киясен Әйдә бетсен янсын дөрләп йөрәк Мәхәббәтсез аңа нәрсә кирәк Сөюләрдә адашасым килә Бер янасым килә тик шул теләк Алда мине әйдә, алда мине Алда мине киләсе ясә Алда мине килә, алданасы Син кабызган утта көясен Alda minne kilesi yasa Alda minne kile aldanası Sin kabızgan utta kıyası Sin kabızgan utta kıyası Ләйлә һәм Рөстәм Галиевлар гаиләсе табигатьнең иң гүзәл урыннары нәкъ менә аларның туган ягы Башкортстанда урнашкан дип саный. Бездәгедәй горур таулар, куе урманнар бер кайда да юк дип елмая безнең җырчыларыбыз. Без аларга каршы килмибез һәм хит-парадтагы чираттагы позициясендә нәкъ аларны каршылыйбыз. Isingdami jonim sening bilan Tavga qabat uchrashuvlar Shul maldan so'ng bizning g'oshiq jonlar G'umrlikka birga qavuşdilar Tuttanıp ömür yolun Üteriz biz ömür birge Benim g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar benim ko'zlardan Qo'lga qo'l tuttanıp ömür yolun Üteriz biz ömür birge Benim g'oshiq ko'zlar sening ko'zda Sening ko'zlar benim ko'zlardan Yıllar uza biz sening bilan Şuluq ko'rkam şuluq g'oshiqlar To'g'ri bo'lgan bizning muhabbatiga Barcha alam har shahidlar Qo'lga qo'l tuttanib
ömür yolun Ötəbiz biz ömür gülü birge Benim aşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde Kulga kultatınıp ömür yolun Ötəbiz biz ömür gülü birge Benim aşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde Mehabbetnin jimişleri bulup İminse gaziz balalar Tırışkanda barsın Xudoy birer İmingene tırsın dünyalar Kulga kultatınıp ömür yolun Ötəbiz biz ömür gülü birge Benim aşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde Kulga kultatınıp ömür yolun Ötəbiz biz ömür gülü birge Benim aşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde Benim aşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde Қазанның нәқ өзәгендә туристларның яраткан урыннарының берсе ул әлбәттә Бауман урамы. Синең Бауман урамында торучы Екатерина каретасына утырып фотога төшкәнең бармы? Юк, менә тапшырып беткәч, бергәләп барып фотога төшербез. Әлегә клипны карыйк. Teliyəş qızıl balam Şıq cəməldi üzünüdə Məhəbbətini sağış etdin Tıralmadın sözünüdə Düşlərimə girə alanı da qızıl balam Şunda meni gidersin deyip Alıdanam əli xaman Düşlərime girə alanı da qızıl balam Şunda meni gidersin deyip Alıdanam əli xaman Alam Türkiye qızıl balam Yazların şeşek ata Şulaq şeşkelerge qarab Küngelim sina qayıda Düşlerime gire alanı da qızıl balam Şunda meni gidersin deyip Alıdanam əli xaman Düşlərime girə alanı da qızıl balam Şunda meni gidersin deyip Alıdanam əli xaman
Yaktı olan kızıl balan Hatireler uşağı Utan olup suğa salar Mehabetinin kuşağı Düşlerime kire olan Olanı da kızıl balan Şunda meni kütersin deyip Alıdan ameli haman Düşlerime kire olan Olanı da kızıl balan Şunda meni kütersin deyip Alıdan ameli haman Şunda meni kütersin deyip Alıdan ameli haman Alıdan ameli haman Туган якның матурлыгында һич кенә шикләнмәсә дә, Динә Вәлиева «Хыялларым» җырына клипын чит илдә төшергән. Беренче клипымны Казанның тарихи урыннарының берсендә төшердем һәм бик канәгать калдым дип бүлеште затлы Динә. Татарстанның тарихи урыннарына килгәндә, җырчы фикеренчә, Болгарга тиңнәр юк. Изге Болгар җиренә аяк баскач, үзең чыннан да вакыт машинасында сәяхәт иткән кебек хис итәсең дип бүлеште безнең белән җырчы. Әгәр дә сез Динә Вәлиева фикере белән килешсәгез, җырын ошатсагыз, 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап 235 кодын җибәрегез. Hamon alğa dәшә Яшәүләрем тормыш сынавы Яши белеп җирдә яшәгәндә Бу тормыштан туеп буламы Хыялларым өмет белән тулы Җырым юлдаш барыр юлымда Җитәкләшеп алга барган чакта Минем кулым синең кулыңда Язмышларга борылышлар керде Ходай бирә меннән сынаулар Мәхәббәт һәм сөю булган чакта Кабул була барлык юраулар Хыялларым өмет белән тулы Җырым юлдаш барыр юлымда Җитәкләшеп алга барган чакта Минем кулым синең кулыңда Кеше килә җиргә сыналырга Чиратлаша бәхет сагышы Канат куя һаман алга дәшә Ераклардан яшьлек тавышы Хыялларым өмет белән тулы Җырым юлдаш барыр юлымда Җитәкләшеп алга барган чакта Минем кулым синең кулыңда Хыялларым җитәкләшеп
Tatariston ko'p millatli, turli dindagi xalqlarning do'st yashavi bilan don tuta. Bari tək bizdəginə Qulşarif manarasından azan yanğırı, anın yanaşısında Благовещенский соборы ғибадət qılırğa şaqıra. Tolerantlıq hissini bizdə bələkəydən anlatalar. Bizning kelasi rezidentimiz də iskarma түгел, әйдәгез җырчының klibin birgalab күзәтик. Hislerini ko'ngilin yaratsa düzümsiz bir mezgilday qisqa g'umrlarni sevmay yashovlaring negisiz. Aldama jonimni, aldama yurakni, doyasin bitsayib, sayib, sayib. Tepkinim menda, xatolamam jonim, senigina sayib, sayib, sayib. Yaşarman, senigina sayarman, senigina sayarman. Sayarman, senigina sayarman, senigina sayarman. Beyleming o suyuq hislaringni dabishi yürek yarasın. Ko'ngilingda bo'lgan muhabbating bori tek sir bo'lib qolmasin. Aldama jonimni, aldama yurakni, doyasin bitsayib, sayib, sayib. Tepkinim menda, xatolamam jonim, senigina sayib, sayib, sayib. Yaşarman, senigina sayarman, senigina sayarman. Sayarman, senigina sayarman, senigina aldama yürekli, doyasin bitsayib, sayib, sayib. Tepkinim menda, xatolamam jonim, senigina sayib, sayib, sayib. Yaşarman, senigina sayarman, senigina sayarman. Sayarman, senigina sayarman, senigina sayarman. Yaşarman, senigina sayarman, senigina sayarman. Sayarman, senigina sayarman, senigina sayarman. TMT Production tushirgan Shayon klibi bilan hit paradning liderlari reytingida yurgan Rifat Zaripov Orenburg өлкәсе yigiti ekanini ko'p tomoshachi balki bilmaydirdi. Шуңа да карабастан бүген Казанны Рифатсыз, Рифатны Казаннан башка күз алдына китереп булмый. Казан үзәгендә урнашкан ак диварлы Кремль Зариповның яраткан урыннарының берсе. Һәр хәлдә Instagram аккаунтындагы фотолары шул хакта сөйли. Ышанмасагыз, фотоларны үзегез кирип карый аласыз. Тик әлегә клибына күз салыйк.
Әйдә, эшләп карыйк. Йөзләреңдә кояш микән, әллә ай нурларымы? Урыныңнан купкан йөрәк, аны син урладыңмы? Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Син минем бәхет кошыммы, әрнү сагышым микән? Кычыткан шып-шыгын сөеп, әллә ялгыштым микән? Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Астағафирулла. Көпәкінді суялмыйша тартып отыра. Ахнұр қамат! Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Син кычыткан шып-шыгын. Кил, утыр яныма дип сезне телеэкраннар янына чакыручы Рамил Шарапов халык телендә Голубое озеро, Зәңгәр күл дип йөртелгән урынны ярата икән. Иссе шиллә көндә дә сап-салкын булган күлне җырчы табигатьнең могҗизасы дип саный. Вакыты булганда дуслары, туганнары белән шунда барып кайту ягында. Минемчә дә иң гүзәл урыннарның берсе бу. Ал кирәк, гел кирәк димәдең, күңелгә ут салдың, шуңа сайладың. Үзеңә караттың, üzülеп яраттым, хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Bilgine күңелдә, сүзләрең бит шуңа йөрәк түрендә. Сөям сине дидең, җаным минем дидең, хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Худайдан сыраган бәхет юлдашым, бирче бер кулыңны, барыр юлларымны, бары телим синең белән генә үтәргә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да.
yanıma, yalgızsın canıma, söyüp qara eli bir tağını da. Kil otur yanıma, yalgızsın canıma, söyüp qara eli bir tağını da. Kil otur yanıma, yalgızsın canıma, söyüp qara eli bir tağını da. Kil otur yanıma, söyüp qara eli bir tağını da. Kil otur yanıma, söyüp qara eli bir tağını da. Kil otur yanıma, yalgızsın canıma, söyüp qara eli bir tağını da. Kil otur yanıma, yalgızsın canıma, söyüp qara eli bir tağını da. Söyüp qara eli bir tağını da. Söyüp qara eli bir tağını da. Qozon shahri Yevropa darajasindagi shaharlardan qolishmasa-da, tarixni da, tabiiy boyliqlarni da o'z ichida saqlay olgan. Ko'z oldingizga keltirig'iz. Qozon o'zagidagi parkda yurisiz. Ham sizning o'shig'izdan yumshoq, yinli quyruqli, ko'z yog'in olirliq degan kunbog'iz shiyirdi. Әлеге мужизаны Горки паркы һәм Әмәт поселогы паркында күзәтергә мөмкин. Киләсе резидентыбызның клибында тиеннәр бармы юкмы икәнен без сезгә әйтә алмыйбыз. Ләкин иманым камил, әлеге клип та игътибарыгызга лаек. Ağaçlı almaları bizi, kişilerini kürkemişleri, birbirine yakşılıklar kılayıp, bir bizde küpten düşmedi. Ciranabız toprağında dem alıp, ölür geçte olma kuyula cirge, dik bizgine kolmik yuvalıp. Yeşil çağımız var, yaş çağımız, az sulanğan pişken vakıtlar, almanın da kızılları bular. Biz de şulay yandık artık da, ciranabız toprağında üstek, almavaç kök bizde dem alıp, ölür geçte olma kuyula cirge, dik bizgine kolmik yuvalıp. Kişilerde olma kübük bir biz, var ölgürgen şaklar var bula. Üzerimiz kurt bulanmasın lekin, gül barçılır yaşim min şuan. Ciranabız toprağında üstek, olmavaç kök bizde dem alıp, ölür geçte olma kuyula cirge, dik bizgine kolmik yuvalıp. Ölür
Өлгергәч тә алма коела җиргә. Тик без генә калмыйк югалып. Тик без генә калмыйк югалып. Шуның белән безнең тапшыру ахырына да якынлашты. Әгәр безнең киңәшләребез сезнең җәйгезгә ямь истәсә, димәк, бүгенге чыгарылыш юкка булмаган. Һәм онытмагыз, җәйге төннәр йоклар өчен түгел. Юк, йоклар өчен түгел. Сезнең белән эфирда Лилияләр булдылар. Киләсе атнада күрешербез. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.